Ой, кызлар бик күп, онытылган әйберләребез, югалып барган әйберләребез бик күп. Ир кеше бер вакытта да бәбиәп кайта алмый, әйме? Ир кеше һәр вакыт бала булып кала. Табиблар әйтәр бит инде, күп ашама. Ник мин 2 кеше өчен ашыйм бит диясен дә. Юк, син 2 кеше өчен ашамыйсың, син ашказаның бер генә, андай бер каршылыклы ди. Мин бу кунны булгыйм да булгыйм, тавышыгамы? Без бит гадәттә хатын кызлар дисә, ой, кагыла күрмә. Бүрүк, ул синеке генә кебек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кадерле тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз. Бүген без дин турында подкастыбызның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез һәм студиядә кунакта филология фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган социаль яклау хезмәткәре, Аккалфак бөтен дөнья хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова. Ассаламу алейкум, Кадрия ханым. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар, безне караучылар. Исәнмесез? Бәрәкәтле тыңлаулар булсын, бәрәкәтле безнең сөйләүләр булсын. Кадрия ханым, безнең бүгенге әңгәмәнең хатын-кызлар турында булуы хак башында сезнең белән очрашу булгач, хатын-кызлар белән бәйле, үзебезнең гореф-гадәтләр белән бәйле сорауларны бирү мөмкин түгел, ләкин әңгәмәне барбыр башлыйсы килә бер каршылыклы фикердән. Милләт язмышы хатын-кызлар кулында, ил дилбегәсе ирләр кулында ди. Икесе әлеге 2 гыйбарә бер-берсенә капма-каршы килә кебек. Кайсысында хаклык күбрәк? Безнең язмышыбыз хатын-кызлар кулындамы, әллә ирләр кулындамы? Минемчә, монда каршылыклы да кебек түгел, миңа карасаң. Ил язмышы ирләр дилбегәсендә дигәч, дилбегәсе кулында дигәч бит инде. Монда инде хатын-кыз да керә, бөтенесе дә керә. Минемчә, битенә каршылыклы кебек түгел, хатын-кыз чынлап та инде ул хатын-кыз бала үстерүче, бәбине тудыручы, һәм шуңа күрә дә шушы һәм балага беренче тәрбияне бирүче, чөнки 3 яшькә хәтле бала әни янында. Аңа әни кирәк балага. Әни дип üzülеп китә, әни итәгеннән дә калмый тагылып йөри ул аңа. Менә шуңа күрә дә менә балаларның язмышы, балалар тәрбиясе балалар кулында булганга да бу шулай әйтелә. Гомуми шушы ирләрнең дилбегәсе ишендә инде без шул ил язмышы белән хатын-кыз язмышы бергә бара инде ул. Шуңа күрә дә мондый гына гыйбарә бар. Хатын-кызы яхшы яшәгән Хатын-кызы яхшы яшәгән ил бик яхшы ил була. Хатын-кызы начар яши икән, ул ил начарлар рәтендә була. Менә бу әйберләрне алсак, менә безнең чынлап та хатын-кыз язмышы ничек, илнең дә язмышы шулай дигәнне аңлашыла моннан. Андый гыйбарәләр бик күп. Минемчә, бу гыйбарәдә минемчә каршылыклы түгел, ул дөрес гыйбарә. Милләт язмышы белән ил язмышы икесе ике нәрсәме, әллә берме? Менә бу сорауга инде ил язмышы, милләт язмышы. Менә безнең илебез, бездә нинди генә милләтләр яшәми. Мәсәлән, безнең Татарстаныбызда гына да 170-тән артык милләт яши. Әгәр дә һәр милләт үзенең телен саклап калып, һәр милләт үзенең киемендә булып, һәр милләт үзенең динендә булып, һәр милләт матур итеп яшәргә мөмкинлек була икән, бу илнең чынлап та язмышы да яхшы дигән сүз. Менә чынлап та милләтнең язмышы ил язмышына тәңгәл килә. Ил язмышы була. Әгәр дә илендә милләтләргә бөтен мөмкинлекләр тудырыла икән, бөтен менә кирәк булган милләткә нәрсә кирәк тудырыла икән, ул билгеле, менә шушыны башкарып чыккан илдә шундый горур яңгырый торган шундый ил булачак. Хатын-кызның язмышы шулай ук ирләр кулында дидек бит инде. Ил булгач хатын-кыз да шул ингә керә. Хатын-кызның элек-электән килгән, хәзерге көндә югалган бәлки, я булмаса онытылган нинди бурычлары, нинди гадәтләре булган, нәрсәләргә игътибар итмибез без хәзер гаилә тормышында. Хатын-кыз нәрсәгә игътибар итми? Ой, кызлар бик күп, онытылган әйберләребез, югалып барган әйберләребез бик күп. Бу якта килгәндә, менә минем сезгә әйтәсем килә, менә бала туа төрле, менә берничә хаҗәт белән тормышка туа. Менә бала туды,
Иң беренче ул җыларга тиеш бит инде. Әйтәбез бит инде, дин буенча ул шайтанны күрә, бу тормышка чыга бит инде. Ул үзенең бик рәхәт итеп 4 айда 10 көндә бит инде балага җан керә. Бала җан кергәч, менә һәр вакыт әйтә торган сүзем бар. Хатын кызның иң бәхетле чоры авырлы чоры. Чөнки ул 2 җанны бер үзе йөртә. 2 җан. Ул балага да җан кергән, хатын кызның үзе җаны, һәм ул үз җаны кебек ул баласын сакларга тиеш бит инде безнең. Һәм менә 2 җанны йөрткән вакыты хатын кызның иң матур, иң назлы, иң нәзакәтле вакыты. Синең тирә-ягыңда, менә урлы хатын кызның тирә-ягында да бөтен кеше моңа игътибарлы булырга тиеш. Чөнки бу кешедә 2 җан йөри, 2 кеше. Аның ашавы да, үзен тотышы да, үзенә игътибарлы да. Ата-ана тарафыннан, кайнатасы, кайнанасы тарафыннан, шул вакытның ире тарафыннан да. Менә аңа игътибар кирәк. Һәм тиешенчә ашау, чөнки бит ул 2 кеше өчен ашый. Менә ул дөрес мисың? Хәзер медицина күзлегеннән чыгып, табиблар әйтәр бит инде, күп ашама. Ник мен 2 кеше өчен ашыйм бит диясең дә. Юк, син 2 кеше өчен ашамыйсың, синең ашказаның бер генә, андай бер каршылыклы ди. Бу хәзер медицина белән безнең әби-бабалар әйткән бер-берсенә каршы килә дигән сүз турында. Ул авырлыкның артуыннан. Менә гәүдә авырлыгы артудан медицинаның гомумән табиблар һәр вакыт кисәтәләр. Артык күп ашамагыз. Артык күп ашау ул бит балага да зыян. Үзеңә дә зыян. Бәби тапканда да зыян. Алар шуның өчен борчылалар. Ул чынлап та шулай. Безнең бит инде ашау бар, азыкны кабул итү бар. Сыер кебек ашама диләр электән әбиләр, бабайлар, әйме? Азыкны матур итеп кабул итә бел. Матур итеп туклана бел. Менә ашауга да безнең татарда ничә төрле үзеннән билгеләмәсе бар. Кабул итү, кирәгенчә генә кабул итү. Ашказаны берәү генә бит. Ашказаны 5 ой түгел. Шуңа күрә тиешенчә ул бит күп ашаган саен ашказаны да бит зурая, ашказаны кыса бит баланы да. Аның сөйләп китсәк без, үзенә 40 минут, менә шушы өлешкә генә 40 минут кирәк сөйләп утырырга гына. Шуңа күрә ул әйткән фикерләрне искә алырга кирәк, тиешенчә кирәкле азык кына ашарга кирәк. Ул инде билгеле хәләл ризыклар белән тукланырга кирәк. Бала беренче җан күрү белән үзенә хәләл ризыклар кабул итә башларга тиеш бит инде. Менә бу әйберләргә гомумән яшь аналарга гомумән игътибарлы булырга кирәк. Һәм үзенең дә менә минем авыру вакытым, минем нервларымда какшаган хәзер дигән әйберләрне мин яшьләрдә ишеткән бар. Авыру вакытта үзеңне тынычрак тотарга кирәк. Менә авыру хатын кыз үзе белә ул. Әгәр дә син ярсый башласаң, әгәр дә син музыканы шундый ярсу музыкалар куйсаң, баланың хәрәкәте арта. Менә карындагы бала үзенә урын таба алмаган кебек хәрәкәт итә башлый. Талгын гына үзебезнең көйләрне, бишек җырларын җырлап, утырсак матур итеп кенә аны иркәләп, ул гомумән тынычлана, ул шунда ук йоклап та китәргә мөмкин. Ул шул кадәр әнинең организмы белән бала бәйле, ул сүздә юк бәйле. Чөнки киндек бавы бит инде бала белән әни арасын тоташтырып тора торган һәм шушы организм, әнинең бер организмында бала яши икән, ул бит инде әнинең бөтен халәтен сизә. Әни белән борчыла башлый, әни белән әрни башлый, әни белән сөенә башлый. Сез менә авырлы хатын кыз белән, авырлы хатын кыз бер организм. Һәм бик тә кызыклы ул менә гомумән уйлап карасаң, искә төшереп карасаң, әгәр дә музыка белән, менә бишек җырлары белән баланы йоклатасыз икән, әгәр дә ул тугашында ул бишек җырын куясыз икән, бала гомумән тынычлана. Чөнки ул аңа өйрәнгән, ул аны ишетә, ул аңа таныш, ул аны белә, ул аны сизә. Менә нервланып һәр вакытта, я тормыш иптәше белән, ире белән хатын кыз, нәрсәдер әйткәлешә икән, нәрсәдер кычкырыша икән, нәрсәдер канәгать түгел икән, бала бит барсын да тыйып ята. Әле менә интернетта күргән бер картинка, сүрәт.
тарих язылган инде анда. Бер ир кеше хатыны йөкле вакытта карындагы бала белән сөйләшкән, белгәч тә инде бу хатынның йөкле икәнлеген белгәннән соң сөйләшә башлаган һәм бала тугач та иң беренче килеп кызым сәлам дип, кызым исәнме дип исәнләшкән һәм бала әле яңа гына туган бала менә теге отруду 1 минута дигәндәй елмаеп җибәргән дип инде бөтен теге белән. Ул чынлап та шулай. Менә шуннан чыгып безнең язылучыларыбыз арасында да, безнең караучылар арасында да хат язалар шундый иттереп инде. Яшь кына ирләре белән авыр тормыштан зарланалар. Зар дип әйтү дә дөрес түгелдер инде аны. Хәзерге бит хатын-кыз тормышны да алып барырга тиеш, эшләргә дә тиеш, баланы да тәрбияләргә тиеш, әле ирне дә тәрбияләргә тиеш ди. Менә шушындый ике капма-каршылык килеп чыкмасын өчен, ирне дә тәрбияләргә туры килмәсен өчен һәм ир менә балага эндәшү белән бала әтисен танырлык булсын өчен ни эшләргә кирәк? Хатын-кызга нинди киңәшләр бирер идегез? Мондай бер әйбер әйтәм мин сезгә, кызлар. Менә ир кеше бер вакытта да бәбиәп кайта алмый, әйме? Ир кеше һәр вакыт бала булып кала. Хатын-кыз бәбиәп кайткач, хатын-кыз әнигә әйләнә. Хатын-кыз үзендәге никадәр йөк икән, ул баланы карар икән аңлый башлый. Ир кешегә моны аңлату өчен хатын-кыз авырлы вакытта ук үзенә ярдәм итеп, бергәләп, бала белән сөйләшкәндә дә авырлы вакытта да, ул менә ярдәм иткәндә дә, ул сине аңлап, син аңа киңәшеп аның белән, син аның ярдәмен тоярга телисең, менә ул кирәк икән, син аны эшләргә тиеш дип түгел. Менә шуны бергәләп эшләп куйыйк әле, менә минем көчем җитәлми аңа. Менә шулай итеп эшлик әле, моны бу итеп карыйк әле, бәби туганчы шуны эшләп куйыйк әле. Ул аңа кирәк була бит инде. Аннан соң бәби тугачтында күбрәк вакыт менә үзебезнең дә гаебе хатын-кызларның. Ир кеше әйтә инде, баланы син тудың, син аны кулыңа аласың, син аны имзергә аласың. Ул авызлык кандырасың үзебезнең теге азык белән. Балага син ияләшеп, хастаханәдән чыкканда да 3 көн яшисең монда, 5 көн яшисең аның белән, син аңа ияләшеп чыгасың. Беренче юындыру вакытлары башлана. Чынлап та куркыта бит, беренче баланы ачып җибәрәсең. Чынлап та куркыта бит инде ул. Башында тота алмый бит инде. Тегеләй әйтсәң дә ир кеше куркып каланы күргәч. Син аңа әзер, син үзең дә куркып торсаң, син инде кайнанаң бар, әниең бар, апаң булырга мөмкин ярдәм итәргә, ләкин ир кеше дә сезнең белән булырга тиеш. Менә сез бергәләп әгәр дә юындырасыз икән, сез аның эштән кайтып җиткәнен, ул ашап, син әзерләп торасың, ул ашап алды, бергәләп ашап алдык, юындыру вакытын билгеләп куясыз, бергәләп юындырасыз. Бергәләп тагы нәрсәдер эшлисез. Бергәләп улмысын, син нәрсәдер эшләгәндә, син мәсәлән иртәнгә ашарга әзерләп куясыңмы тагын, аңа ашарга җибәргә әзерләп куясыңмы? Мин шуны әзерләп куйым әле, иртәгә сиңа ашарга итәргә, я башка эшне бала белән утырып торыш әле. Менә шулай итеп, әкрен генә бала янында ир кеше була башлый икән, үзенең кирәклеген тоя башлый икән, ир кеше үзенә үзе ярдәм итә. Без бит гадәттә хатын-кызлар әйтсә, ой-ой-ой, кагыла күрмә, бүрүк, ул синеке генә кебек. Сүздә юк, хатын-кыз тапкач шул кадәр инде ул якын, шул кадәр ир кеше дә бит бәбине көтеп ала. Аныкы да бит бала. Шуны аңлап, менә бу эшләрне аңа тапшыра башласаң, теге эшне бу эшне аңа тапшыра башласаң, үзеннән үзе ир кеше дә якыная балага. Ир кеше дә ул синең белән бергә була һәм тигез итеп карый башлый. Безнең хатын-кызлар менә күбрәк үзебездән дә килә ул. Чөнки теге эшкә дә ой-ой үзем, мысына да үзем. Ничектер без паровозның алдына чыгып, үзебез йөртүчегә әйләнәбез. Күп вакыт бит иратлар алар ират нинди хатын-кызны ярата. Һәм иратларны Аллаһ Тәгалә кудрәтле, көчле итеп яраткан. Хатын-кызны нәзбергәрәк итеп яраткан. Шундый шәхесләр итеп яраткан инде. Иратны иратча, хатын-кызны хатын-кызча. Без нишлибез? Машиналарга утырып бетердек. Аларның киемнәрен алып бетердек, кия башладык бөтенсендә. Авыр эшләргә инде күптән социализм чорында авыр эшләргә бардык. Юл төзүчеләрдә хатын-кызга әйләнде, фермаларда, завод, фабрикаларда хатын-кызга әйләнде. Горурланабыз, әйтәбез, космоска хатын-кыз очты дибез әйме. Ирләр белән тигезләнергә тырышабыз. Хәзер ирләр белән тигезләнүгә түгел, алгарак чыгып басырга тырышабыз. Менә шушы әйбер китерә дә инде ул. Ирләр көчсез дибез, ләкин әгәр дә син яр сайлаганда ук,
Менә син аңанда йөрисең бит инде, таныштың синең белән, дуслаштың синең белән. Аның син характерларны өйрәнә башлыйсың бит инде. Шул вакытта ук син аның белән менә шундый эшләрне кушыштырып, монсын кушыштырып, ничә икән син аның белергә җаваплы. Ул син вазифаңа керә дип уйлыйм. Чөнки ул синең булачак балаңның әтисе. Синең һәм синең иреңнең баласы бу киләчәк буынга безнең китәчәк үзе безнең нәселнең дәвамчысы. Әгәр дә кыз кешедә, егет кешедә җаваплы карый икән бу әйбергә, ул бер-берсен сынамыйча гына алар өйләнми. Хәзер күп вакыт нәрсәгә әйләнде? Күп вакыт кызлар кияүгә чыкмый, егетләр өйләнми. Һәм хәтта ул куркыныч саннар. Без бөтен дөнья татар хатын-кызларның ак калфагы ишемәсе конгресс каршында эшләп киләбез. Һәм без бер елны санадык. Районнарда ничә 30-дан алып 50 яшькә хәтле өйләнешмәгән, бер дә өйләнеп карамаган, бер дә кияүгә чыкмаган кызлар. Ул гаҗәеп саннар. Һәр бер район җирлегендә 1000-нән артык. 1000-нән кими юк бер җирдә дә. Һәм ул бик куркыныч саннар. Ни өчен куркыныч дип әйтәм? Ничек кенә булмасын, менә без хатын-кыз итеп яратылганбыз икән, без ана булырга хукук бирелгән икән безгә, без ана булырга тиеш. Менә хәзер күп вакыт миннән сорыйлар, хәзерге чорның идеаль хатын-кызын ничек күз алдына китерәбез? Безнең күбрәк идеаль хатын-кызны бизнес-леди. Сәхнәгә дә чыгаралар, кияүгә чыкмаган, баласы юк, ничек ул леди булала. Мин күз алдына китерә алмыйм, кияүгә дә чыгып карамаган булырга мөмкин, бәбидә булмау очраклары булырга мөмкин. Кияүгә дә чыгып, үзенә дә ярда сайлый алмаган хатын-кыз, я ир кеше, ничек леди булала. Мин аны аңлап бетерә алмыйм, мәсәлән үзем. Чөнки безгә бит нинди хукук һәм бирелгән бурыч бирелгән. Ул бит бурычын да үтәмәгән. Ул дөньялыктагы мал, ул шул үзең өчен, күпмедер вакыт өчен. Без күпме эшләсәк тә, күпме тырышсак та, ахырып шапсак та, акча артыннан, байлык артыннан кусак та, бер вакыт ул бер нәрсә дә кирәкмәгән булып кала. Безнең менә картлык көнебезгә мин һәр вакыт әйтәм инде. Безнең бит бүген иратта торганда, гаиләле хатын-кызлар өчен дә, гаиләле ират өчен дә аның җавапчылыгы күп. Җавапчылык бик күп. Син ират үзеңнең гаиләңне алып бара аласыңмы? Син хатын-кыз үзеңнең иреңне карый аласыңмы? Балаларны тәрбия итә аласыңмы? Менә шул бурычларны үти алганда, алар берсе гомумән уңышлы да яшиләр. Әгәр дә менә ир кеше кайтып керә икән, безнең ашарга әзер түгел, иебез баткак икән, бөтен пешерәк икән, ул юылмаганда икән, ират нинди ишек кайтып керергә тиешсең ул? Ул бит инде эштән кайтып керә. Аннан соң ират эштә әзгенә соңга кала икән, хатын-кыз пыр туза. Ул бит инде ират өйдә тору өчен генә яралмаган. Ул эзләргә тиеш, табырга тиеш, мөмкинлек була икән, ул дуслары белән дә очрашып алырга тиештер, бәлки моның икенче бер эшне планлаштырырга бардыр. Аңа да мөмкинлек бирергә кирәк бит. Безнең бар шундый гаиләләр, гомумән ирнең эше бетә икән, минутын, сәгатен карап буланы көтеп тора. Аннан бераз гына соңга кулага, ул бит синең балаң да түгел, алай итеп куярга. Син менә без һәр беребез кисәдәге конфетка әйләндерергә тырышабыз. Менә хатын-кыз әгәр дә әзерләп тора икән, һәркем тәмле исләр килеп тора икән иде. Ир кеше тынычлап эшләп кайта икән, тормышта тыныч була. Менә ничектер без биетеп тотарга тырышабыз кемнедер. Ират кайберсе хатын-кызны биетеп торырга тырыша, хатын-кыз ни өчендер иратны биетеп торырга тырыша, шуннан тәм табучылар да бар безнең, энергетик алучылар бар. Бит ул дөрес түгел. Бер-беребезне җәзалап яшәү генә ул. Менә шуңа күрә акыллы иратлар картая һәр вакыт әйтәләр. Мин беренче китеп, син мине озатып хатынына. Аннан соң үзең китсәң иде. Шулай булып чыкса иде дип телиләр. Чөнки без күрәбез бит инде. Әгәр дә бабайлар үзегенә кала икән, мин башта ук сүз башында әйттем бит инде. Ират ул ана булып карамаган, ират ул бала булып кара барыбыр дип. Аларга бик авыр. Әгәр дә ират башта уланы теләк итеп тели, уланы бәхетле теләк итеп тели. Мин үзем башта китсәм иде, хатыным соңрак калса иде дип. Чынлап та ул дөрес бит.
Әгәр дә хатын-кыз аны җыеп, әйбәтләп озата икән, бөтен әйберләрендә үти икән, хатын-кыз бит ул үзе ашарга пешерергә өйрәнгән, үзе ине җыярга өйрәнгән. Ничектер аңа җиңелрәк ул, барыбер. Никене әйтсәк тә аңа җиңелрәк. Менә шуңа күрә бер-беребезне аңлап яшәү дигән әйбер кечкенәдән үк аңлатырга тиештер дип уйлыйм. Менә безнең бала туды, 3 яшькә хәтле сүз дә юк. Хәзер әниләргә 3 яшькә хәтле ял бирелә, ләкин безнең инде дәүләтебезнең, хөкүмәтебезнең җитешсезлеге, әле безнең 3 яшькә хәтле әниләргә пособие түләү юк. Ул бик авыр хәлгә калалар гаиләләр, менә яшь гаиләләр. Чөнки иратның бездә бит гомумән акча кереме әз, түләүләр әз. Монда иратның гына без акча кереме белән бүгенге көндә бөтен тормышны алып бару мөмкинлеге күбебезнең юк. Бар ул андый гаиләләр. Андыйлар да бар. Ләкин күбебезнеке юк. Ул ират эшләмәгәннән түгел. Чөнки бездә хезмәт хакы түләү әлегә безнең бик аз. Хәтта әйтергә мөмкин күбебезнеке мизер. Һәм менә анда инде хатын-кызның да ярдәме кирәк. 3 елдан соң хатын-кыз барыбер эшкә чыгарга тиеш була. 3 елдан соң түгел, яшь ярымнан соң да чыгалар. Яшь ярымнан соң чыгалар, пособие биткәч ул бит инде баланы ашатырга кирәк, үзеңә ашарга кирәк, иреңә ашарга кирәк, гаиләне туендырга кирәк. Квартплаталарын түләргә кирәк, чөнки эшсез түгел аларда, бөтенсен түләргә кирәк. Балаң укырга керә икән, синең аның ниндер укырга кергәч түгел. Балалар бакчасына керә икән, анда түгәрәкләр хәзер. Электән бит түгәрәкләр бер тиенсез иде. Хәзер һәр түгәрәк түләүле. Ата-ананың берәүдән дә ким баласын үстерәсе килми күбебезнең. Менә шуңа күрә алар бөтен мөмкинлекләрен тырышып ялгыйлар, сузалар һәм әни кеше үзеннән үзе яшь ярымнан эшкә чыгарга тиеш була. Менә бала 3 яшьтә бала әнисеннән аерылырга өйрәнә, әнисез торырга өйрәнә күпмедер. 3 яшьтән соң ул андый. Менә баланың без бит тәрбия башкычлары дигән ниләр кинофильмнар чыгарабыз. Анда без аны аерып әйтәбез инде. Менә 3 яшькә хәтле бала ничек була. Әмма аның физик үсеше дә, психологик яктан да ул 3 яшьтән соң үзгәрешләр кичерә. 3 яшьтән соң ул тизрәк ияләшә. Әнисездә әзрәк ул торала, аерылып торала ул вакытта. Менә шуңа күрә монда үскәндә үк, менә гаилә тәрбиясе дибез без. Гаилә тәрбиясе ул күбрәк әти белән әни тигез яшәп матур яшәгәндә балаларга гаиләнең тәрбиясе матур үрнәк үсә. Хәзер бит гаиләләр ничек? Күбрәк бит ялгыз аналар балалар үстерәләр. Әни бүгенге көндә хатын-кыз әйтә, күбебез шундый фикердә хатын-кызлар менә без. Мин аннан башка да үзем баламны ашатырлык мөмкинлегем бар. Әни уларга бу вакытта бик нык теге айрым шундый мөмкинлеге булмастай кеше эләксә генә, ул бит инде аерылырга мөмкин. Кайберәүне гафу итеп тә, кайберәүләрне килешеп тә, кайберәүне бөтенесендә менә бизмәнгә салып карап та бит яшәргә өйрәнергә кирәк. Аннан соң кичкенә вакытта тәрбия биргәндә дә 2 канат белә. Менә яралы кош. Бер канаты яралды икән, кош ошаламы, шалмый бит. Күпмедер бара, туктап кала. Хатын-кыз бүген әйтергә мөмкин. Юк, мин үзем үстерәләм менә дигән мөмкин. Аңламый. Ул үстергән мала, ялгыз канат белән үстерелгән бала. Ул кияүгә чыга, ул белми. Әни белән ничек яшәргә, менә кияүгә чыкты, мәсәлән, кыз, әтисез үсте ул, ялгыз әни белән. Әти белән ничек булырга? Ирне ничек тәрбияләргә? Ул бит аны күреп үсмәде. Бу бит ул кызның да гаебе түгел бу. Менә без ата-аналарның үзебезгә дөрес иптәш таба алмыйча, матур итеп сайланыш таба алмыйча, матур итеп гаилә кура белмәгәне безгә, менә шушындый безгә килеп чыга, без киләсе дәвамчылары безне без тиешенчә тәрбия кыла алмыйбыз. Ул бик зур, менә бик зур афат дип әйтәм мин аны. Чөнки менә сугыштан соңгы чорлар, күбрәкләр без әтисез үсте бит инде. Бик авыр заманнар. Шуннан кирип китә, аннан хәзер бит инде сугышта юк. Ләкин шуның фаҗигасы бит һаман килә. Шуның фаҗигалары бит булар. Менә шуңа күрә һәр әйберне ярар кызым, хәтта гаиләләрдә дә ярар кызым тора алмасаң, аерылышны кайтырсың.
Бүгенге көндә шулай. Бүгенге көндә Бүгенге шулай. көндә менә шул. Түзәргә кирәк. Кызым, менә төшкәнсең икән шул нигезгә син, шул егеткә чыккансың икән, аш бул да таш бул. Түзүнүн шикләре бармы? Менә Әйе. Менә шуңа әйтәм бит инде. Әгәр дә менә гомумән түзмәслек булса, менә булырга мөмкин шундый. Шундый кансыз, теге нисез, хәтта акчада эшләмәй, бер яктан да гаиләсендә карамый торган, намуссыз, алай булырга мөмкин. Алар бөтенесе дә алай дип әйтәлмим мин тормышта. Андый булырга мөмкин. Андый булырга мөмкин. Андый вакытта сүздә юк билгеле. Ә бит бөтен кеше алай түгел. Менә карыйсың аерылганнарны. Ни өчен аерылдың? Аларның да бит ни өчен аерылдың дигәнгә, минем тагын бер язмышым юк, түзеп яшәргә дә, аларның сүзендә дә хаклык бар бит. Мин әйткәннәре бар. Менә 8 мартка чәчәк бүләк итмәде. Минем туган көнемә бүләк итмәде. Тегесен бүләк итмәде дип, мин аның эшләрен утыртып аңлатканым бар. Син бит аны йөргәндә күргәнсең, белгәнсең. Нигә чыктың? Ул бит ул гадәтне ул бер әз генә дә күрсәтә алмый кала алмый. Син бит 2-3 көн йөреп кенә кияүгә чыккансың икән, сүздә юк, анда да бит кем гаепле инде, үзең гаепле. Менә син аны сынап карап, ул аның теге әти-әниләренә әйткәннәр бит электән, 7 буынын тикшереп чык. Менә шуңа тукталасы килә. 7 буынын тикшереп чык. Элек сватовство дигән әйбер Димләгәннәр. Ниндирәк кагыйдәләргә игътибар иткәннәр элек һәм хәзер кияүгә чыга торган кызларга нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Иң игътибар иткәндә димчеләр нәрсәгә игътибар итә? Димне димләүче ул теләсә кем була алмаган. Димче кешеләр егетне дә үзе димләсе, егетне дә, кызны да алар нәселләрен караганнар. Нәселләрен тикшергәннәр. Кызныкында әгәр дә менә кыз, егет кызурак нәселдән икән, аның кыз ягы тынышрак нәсел. Менә һәрбер әйберне иткәннәр. Икесе дә теге ярсып торган нәсел түгел. Аны караганнар. Менә моңа бу әйбәтрәк килергә тиеш. Монсына бу әйбәтрәк. Сезнең кызга менә бу ныграк яхшы булыр. Сезнең егеткә аларның кызлары әйбәт бурак булырга. Димчеләр бит алар тәшәк ничек кенә димләмәгәннәр. Шуңа да бит инде аерылышлар. Аннан соң нәрсәдән ул? Җитмәүче менә электән бит инде 3-4 гаилә бер кичкенә 4 пишмаклы йортларда да яшәгән кешеләр күбие. Түзгәннәр, сабыр иткәннәр. Менә шундый халәттә дә түзү, сабыр итү дигән әйбер ул буыннан буынга килгән инде ул. Хатын-кыз түземлерәк булырга тиеш, ныклырак характерлы кеше булырга тиеш дигән әйберләр. Һәм менә хәзердә ул димчеләрне без кертеп дигән сүзем инде безнең ак калфаклылар, аерым димчеләр клубларда хәзер эшли инде ул. Менә мисал өчен Балташ районы бүгенге көндә димләп алар 31 кызны 31 егеткә кияүгә бирделәр. Һәм тагын әйтәсем килә, 55 яшькә җиткән егетләр, кызлар да шалтырата башлады диләр. Безгә дә таба алмассыз микән яр. Очрашулар үткәрәләр алар белән. Андый районнар байтак кына безнең. Һәм бик сөенеп яшәп яталар. Барсы да исән-имин бик сөенеп яшәп яталар. Һәм ни өчен 55 яшькә җиткәч кешедә шундый сорау туа? Чөнки алар әтисе, әнисе белән яшиләр. Бер вакыт бик рәхәт кебек, тыныч кебек, бер вакыт әти-әни үлеп китә. Ул киң бер үзе кала. Кешенең күңеленә курку килә башлый шунда. Мин бер үзем. Минем бер кемем менә, бер кемем юк. Ул бит һәр туганның үзенең гаиләсе бар. Ул яшьлек былай да үтә. Яшьлек бик матур үтәргә мөмкин. Бит һәр кешенең аның картаясы бар. Менә табигать белән чагыштыргач бит инде мин һәр вакыт яз, җәй, көз, кыш белән чагыштырырга яратам. Язда без үсәбез, шулай бит. Җәйдә без инде шундый матур, безнең җәй көне кыйнабыз, рәхәтләнеп йөрибез, рәхәт вакытлар. Әкрен генә кыш җитә, көз җитә. Көз җитә, анда да алтын көзне көтәбез. Алтын көз кашан булыр, әбиләр шуга кашан булыр микән дибез. Аның ничектер озаграк сузылуын телибез, әбиләр шуаганан. Телибез, теләмибез, безнең ак кышыбызга килеп керәбез. Тормышта да шулай бит. Ак кәфеннәр белән безне табутка күтәреп алып китәр вакыт җитә. Менә кашан кирәк.
Менә кайшырда кирәк. Тагын безнең бергәлек. Кайшан кирәк безнең балаларыбыз, кайшан кирәк безнең оныкларыбыз. Синең бер кимдә менә үлеп китәләр, бер киме юк. Һәм без туганнарны эзли башлыйбыз. Мәсәлән, миңа социаль мәсьәләләр буенча урынбасар булып вакытта күп еллар эшләргә туры килде. Туганнарын эзлибез. Туганнарын табып булмый җирләргә. Социаль яклау бүлеге белән берлектә җирләнә. Җирләнгәч, 3 көндә үтми туганнары кайтып җыела. Квартира искиреп биткән шул йортны бүләргә җыеналар. Менә бит тормыш нәрсәгә китерә. Ул йорт берәүгә дә кирәк. Сатсада ул аны 75 авылда 100 меңгә сатырга мөмкин, аннан да түбәнрәк сатырга мөмкин. Һәр хәлдә ул аны 500-дән дә 1000-дән дә артыграк сата алмый. Ул акча нәрсәгә менә хезмәт итә. Менә ул бит инде ничектер каргышлы акча шунда ителгән. Ул аны җирләргә дә кайтмады. Менә бит эш нәрсәдә. Менә шуңа күрә монда уйланырга бик күп. Без күбрәк һәр беребез кемнедер гаепләргә яратабыз. Бөтен вакытта. Менә тел белми, дәүләт гаепле, сүздә юк. Дәүләтнең дә бар. Телгә карата менә гаепле яклары. Ләкин бит иң беренче телне без кайчан бирәбез? Баланың теле ачылган вакытта. Үзебезнең гаиләдә. Үзенең гаиләсендә татар телендә сөйләшмәгән ата-ана мәктәптән таләп итәбез. Ник татарча белми бала дип? Аны таләп итүчесе дә юк инде. Мәктәпләргә дә бит. Әле һаман бар. Татар теле кирәме? Бер дә өйрәнелми бит ул аны. Бу бит таләп кую дигән сүз. Син үзең өеңдә татарча сөйләш. Юк, бит җүнләп татарча белмим ди. Бала кая өйрәнергә тиеш? Мәктәптә кергән 2 сәгатьтәме? Менә шуңа күрә теленнән язган, диненнән язган диләр бит инде бездә. Диненнән язган, үзеннән язган. Иң куркынышы. Менә һәр вакытта мин Лукман Хәкимнең бер сүзен искә төшерәсем килә. Кешебез үзебезнең эшебезне тазартырга тиеш башта. Үзебезнең күңелебезне чистартырга тиеш. Әгәр дә без тыныч күңел белән яшибез дибез икән, без дөрес яр сайлап үзебезгә, дөрес тормыш курып үзебезгә, үзебезнең балаларыбызны дөрес тәрбияләп, дөрес тәрбия биреп, мехрибан итеп тәрбияләп, үзебезнең оныкларыбызга да ничек тә шул тәрбияне бирергә омтылабыз. Тәрбия мәсьәләсе бер кемгә дә җиңел түгел. Бирелмәгән бер вакытта да, бер шакта да. Менә Госман Хәким әйтә бит, мин әдәпкә әдәпсезләрдән күреп өйрәндем ди. Без һәр вакыт менә әгәр дә ишеп кайта икән бер хатын-кыз, без аңа барак тотып, кара әле, без аны авыл бетереп сөйлибез. Онытабыз, безнең нәселгә дә бер вакыт ул нәрсә килеп кергән мөмкин бит. Бу хатынның бит малае бар, бу хатынның кызы бар. Үзебезнең нәселнең бер кеме дә булса шуңа килеп эләксә, ул бит инде безнең нәселебезнең дә дәвамчысы булачак. Үзебезгә алып моны, ничек тә авыл белән тәрбияләп моны, яшәеш белән тәрбияләп, ничек тә тәрбия кылырга тырышу. Аннан соң ничек тә менә шушыны булдырмый калу һәм үзебездә андый гаепләр юкмы? Шуңа булырмаска мөмкин. Ашау әдәбе дә булырга мөмкин. Яшәү әдәбе, киенү әдәбе бөтенесе булырга мөмкин. Менә аларны үзебездән башласак, үзебезнең күңел тыныч булсын өчен без бөтен нәрсәне үзебездән башларга бурычлы булып торабыз. Әгәр дә без үзебездән башлыйбыз икән, үзебездән төзәтеп бетерәләбез икән, күңелебездә тынычлана, үзебездә тынычланабыз. Һәм шуны үзебезнең балаларыбызга, әкрен генә үзебезнең оныкларыбызга, менә без аннан соң тәрбия тәртип кертәбез дип, мисал өчен балаларга 14 яшь. Biz әйтәбез күчмә, менә яшь үзенчәлеге чоры. Шуннан да ул балаларның мин беләм, мин әллә кем булдым, бу үскән, ләкин акыл бит шул яшьтә калган әле. Ләкин ул безгә үзенең ни әйтә, мин беләм. Ул шур бөтенебезнең дә үтте. Булды ул бөтенебезнең шәһәр. Хәзер без аны ул шурны үзебезнең белмәмешкә салышабыз. Мин беләм, башка кешенең сүзен тыңласы килми, үзенекен эшләсе килә, ләкин бит тиешенчә аңлатылмаган, үз калыбына утыртылмаган, үз ни булмаган. Менә без гадәттә әйтәбез, дини тәрбия дибез. Менә дини әхлак тәрбиясен без бары тик дин тәрбиясе ошагына бирә алабыз. Менә шушы әйберләрне без бөтенебездә үзебезгә кабул итсәк иде. Бер-беребезне хурлашып түгел, зарланып түгел, зарланганчы
Кемдә соңында гаеп? Үзем мин нинди кеше дип. Үзебездә бит күп вакыт гаеп килеп чыга. Тавыш чыга икән, бер вакытта да берәүдән генә чыкмый. Менә мин бу кулны булгыйм да булгыйм, тавыш чыгамы? Юк. Икесе китереп кушылдым, тавыш чыгамы? Чыга. Бер кулдан гына бер вакытта да тавыш чыкмый. Менә шул ике кулның килеп кушыла да, ике кул берсе белән берсе нәрсәдер итәлми. Менә кичкенә балаларны күз алдына китерегез. Кичкенә бала, 2 яшьлек, 3 яшьлек бала, мәсәлән, оныклар, бер уенчык, икесе дә шуңа бер суйня барса, икенчесе барып япша, китә сугыш, китә талаш, китә тавыш. Менә шуңа күрә алар әле берсенә берсе юл бирә торган яшьтә түгел. Аларның үзенә аңа гына кирәк. Без менә өлкәнрәк булган сайын бездә бит акыл утырырга тиеш. Фикер артырга тиеш. Фикер артырга тиеш өчен башта белем, тәрбия булырга тиеш. Кадрия Раисовна, менә сез әйткәннәрдән шундай сүз чыкты, ирне тәрбияләү дигән. Хатын-кыз ирне тәрбияли аламы ул? Аны тәрбияләүдән ниндидер файда бармы? Һәм бүгенге көндә психологиядә бик шундай тренд инде ул. Бүгенге көн психологлар әйтә, ир кеше ул бит инде үзе үк җитешкән зат, ул бала түгел, син аңа әни булырга тиеш түгел дип әйтәләр. Һәм менә шуңа бәйле сорау, әгәр дә менә шулай син аны күпдер дәрәҗәдә йомшак итеп, әкренләп шулай җайлап-майлап тәрбияләргә телисең икән, кеше гомумән үзгәрә аламы? Кеше үзгәрмәде дип әйтәләр. Монда ике яклы бу сорау сүздә юк. Менә бала түгел, сүздә юк, бала түгел. Ләкин ир кешенең характерында алай бер әйтеп киттем мин. Ләкин менә син үзеңнең иреңнең характерын бит үзләштерәсең, яши. Син анда әгәр дә инде күбрәк дуслашып биргәнсең икән, инде син аны башта үзләштерәсең. Әгәр дә син башта көчле итеп килеп чыгарга теләмәсәң, бездә бит тагайтам нинди ни бар. Менә без яшь кызлар белән, укучы кызлар белән очрашырга туры килгәндә ул әйтә, менә мин апа кияүгә чыкмыйм ди бер кыз бала әйтә, 10нчы класс бу. Мен әйтәм, ни өчен? Чөнки мин ди галимә булырга телим ди. Чөнки ират белән яшәсәң, галимә булып булмый. Мен бу сүзне сиңа ким әйтте, менә аңа бер апасы әйткән. Ләкин бит йөргән вакытта ул синең менә 10нчы класста укганда ук менә бу үзеңә киреп ялаган икән бу. Мин фән эшлеклесе булам дигән. Йөргән вакытта ул егетең белән барырга булмыймы? Менә китапханәләргә, фәнни эшләр эзләнүләр вакытында син анда уганы сизәсең бит инде. Ул синең белән барамы, утырамы, сиңа ярдәм итәме? Син нәрсә кирәк соң галимә ди икән? Синең үзеңнең андый максат бар икән, аңа кияүгә шуның файдасы бармы соң? Әгәр дә син үзеңнең максатыңа, планны куелган максатыңа ирешергә телисең икән, син бит аны сынап карыясың ул яклар белән. Менә әгәр дә кешенең тәрбия чаралары төрлечә булырга мөмкин. Чынлап та ул кычкырырга мөмкин, дуларга мөмкин шуңа чактаймы. Әйе. Кайбер кеше менә тиз кызып китә дә. Әгәр дә син аңа дәшми торсаң икән, ул тиз генә кайтып төшә. Матурын әйтеп ягына сөйләшә башлый. Син бит үзеңнең кияүгә чыккан кешенең характерын белә башлыйсың тормышта. Бүген ул кычкыра икән, син дә кычкырасың икән, бер сүз дә юк. Анда мәгънә булмаячак. Юл куеп ничектер аңа бу очракта. Аның да бит тынычланган вакытлары була инде. Тынычланган вакытта син үзеңнең кирәкле сүзең әйтәләсең бит инде. Менә нигә килгәндә без бит инде татар кызлары белән еш очрашабыз, еш бәйгеләр үткәрәбез. Менә шунда вакытта да без хәзер күбрәк бу мәсьәләләргә, менә бу елга программада кертергә телибез. Мин алар белән очрашам, төрле алар үзләренең сорауларын бирәләр. Һәм татар кызы дигән бөтен дөнья татар конгрессында татар кызы бәйгесе бар. Бөтен илләрдән җиңгән кызлар җыела безгә. Үзебезнең Татарстан кызлары белән очрашканда, мин аны еш әйтәм, бәлки ул кызларның инде хәтерләрдә кала торганда, ләкин бу аларны гаепләп әйтү түгел. Менә алар нәрсә диләр? Мен әйтәм, менә кызлар, әгәр дә сезнең егетегез шакырды очрашуга. Менә шул җиргә очрашабыз сәгать 2-дә. Сез әгәр дә 15 минут соңга калсагыз, ярты сәгать соңга калсагыз, хәзер мөмкинлекләр зур бит инде, телефоннан шалтыратып әйтәсезме? Мин шул сәбәпле соңга калам дип. Юк диләр. Чөнки мин королева. Мин аны әйтергә тиеш түгел. Ондан соң әйтәм, ярар.
Монсы булай булды мәйтәм хәзер. Мен инде гаҗәпкә калдым. 12 кызым берсе генә дә әйтәбез дип әйтмәде. Миңа гаҗәп тоелды. Аннан икенче сорау әйтәм. Менә егетегез өйләнәм дә без төп йортта яшәячәкбез дип әйтә. Сезнең карашыгыз. Анда бөтенесе куллары өстенә ятып беттеләр. Нигә? Юк, апа, бияна янда туры кирәкме диде. Соң әйтәм, менә ничек хәзер менә аңларга була. Хәзер без сөйләшеп киттек инде бергәләп. Менә алар нәрсә әйттеләр миңа. Апа, без тренингларга йөрибез ди. Психологлар безгә шулай аңлата. Дөньяга бер тапкыр тормышка киләсең, үзең өчен яшәргә кирәк. Үзең өчен генә хәл итәргә кирәк бөтен нәрсәне. Нәрсәгә кирәк сезгә кеше тәрбияләргә, нәрсәгә кешегә кирәк кешегә ялчы булып торырга дип әйтәләр ди. Менә хәзер сез уйлап карагыз, менә уйлап карыйк бергәләп. Ул психологларның сүзләрен. Без бит әгәр дә кияүгә дә чыкмасак, үзебез өчен генә яшәсәк тә. Әйе, ул алымнар бар. Америкада да бар ул хәзер, Европа стилендә бу хәзер. Кияүгә чыкмый гына яшәү, нигә өйләнмичә генә яшәү, үзең өчен яшәү. Ә безнең нәсел кая буласың? Син киләчәгеңне, үзеңнең нәселеңне бетерүче булмыйсыңмы? Үзеңнең нәселеңне юкка чыгаручы. Менә хәзер нәсел шәҗәрәсен күз алдына китерегез, агачлар, горурландык нәсел шәҗәрәсе. Минем шул кешем булган, бу кешем булган, ул минем шундый, менә шундый кеше булган минем нәселдә. Менә аның 11 баласы булган. Без горурланып сөйләдек дә, безнең нәселгә килеп җитте. Карыйбыз, бу нәселнең бутага китәлми корыды. Ә нинди кызыгы бар моның? Һәм син авызыңа су каптырлык та бер кеше юк өеңдә. Син бер үзең ялгызың. Син үзең генә яратып, әле бит син шундый кеше буласың. Кияүгә дә чыкма, гел үзең генә яшәгән, күз алдына китерегез. Кияүгә чыкмаган өлкәнрәк кызлар белән очрашыгыз. Алар синең кайгыңда аңа кайгы түгел, син нәрсә сөйләсәң, нәрсә кирәк соң сиңа? Син үзең өчен яшәде. Чөнки аларда кеше өчен кайгыру, кеше фикерен нәрсәдер ярдәм итү, андый бер аларда югала. Ул үзеннән үзе югала. Ул бит һәр вакыт хәрәкәттә түгел бу якларын синең характерың. Үзеннән үзе югала. Һәм син бер кемгә дә кирәкмәгән, бер кемне дә яратмаган бер кешегә әйләнеп каласың. Инде ул менә сугыш вакытында булды бит андый вакытлар инде. Ялгыз калган кызлар андый вакытта булды. Алар бит кемгәдер ярдәм итеп, кемдер өчен борчылып, үзенең алар абыйларында, апаларында яшәп, аларның балаларын карап, тәрбияләп, бергә яшәп, алар бер гаилә булып яшәп калдылар. Хәзер бит андый түгел. Һәр кыз үзенчә әллә кем булмакчы, һәр егет үзенчә. Чөнки менә егетләрдә әйткәннәр бар. Акчабыз җитәрлек, машинам бар, квартирам бар. Мин каян табам җүнле кызны ди. Кызлар әйтә, мин каян табам юнлы егетне? Үзеңне тикшереп карасаң, синең дә бит кимчелекләрең күп. Кимчелексез берәү дә була алмый. Бер генә кеше дә кимчелексез була алмый. Шуңа күрә үзебезнең кимчелекләребезне аның кимчелегенә карап төзәтүдә үзеңе зур тәрбия чарасы булып тора бит әле. Минем тагын бер сорау бар. Сез үзегез ничек карыйсыз балалар йортыннан бала алуга? Чөнки без әйтәбез бит инде бала тәрбиясе ул үзеңә яр сайлаганда ук башлана дип, әле ана карынында гына түгел. Монда бит инде бөтенләй башка ниндер нәселдән бала була. Ничек ул геннар бөтенләй икенче төрле. Бик дөрес, бик нигә сорау бу менә сез дә үзегез дә шикләнә бирәсез бу сорауны. Чынлап та геннардан килә, күбәй бер килә геннардан. Менә әгәр дә бер гаиләдә 6 бала үсә. Алар 6 төрле. Ул бит менә балалар йортыннан бала алганнар белән күпләр инде бик күпләр белән сөйләшкән бар. Бик авыр хезмәт бу. Кеше үз өстенә аны әйтәләр, акчасы өчен алды, тигесе өчен алды, аларның акчасын үзләштерү өчен алды. Мин бөтенләй андый сүзләргә акча итәсем килә икән, алып карагыз сез дип әйтәсем килә. Ул бик авыр һәм бик җаваплы эш. Хәтта ул бик михрибанлыкны сорый торган эш. Менә андый гаиләләрне беләм, чынлап та бер баланы алып та тәрбияләй алмаган гаиләләр бик күп. Теге бүре баласы бүреккә салсаңга урманга карый дип, аны бит юкка гына чыккан мәкаләләр түгел алар. Аннан соң күп әйбер геннардан килә. Һәм бит әле күбесе балаларның менә ул син бит аны каранда йөртмәгән, аның менә аның синең белән
бик әз аның уртаклыгы. Кайбер балаларны 12 яшьтә алалар, кайбер балаларны 3 яшьтә, кайберсен туу белән алалар, сүздә юк. Ләкин геннан карый торган өлешләр бик зур. Мин әйтәм инде, андый эшкә алынган кешегә зур Аллаһның рәхмәте генә яусын дип әйтәм. Бар сүздә юк, менә юк андый бик начар тоткан әти-әнидән туган балалар түгел. Буларга мөмкин, ул бит әллә нинди балалар йортына эләгә. Әти-әнисе аварияларга очраган кешеләр эләгергән, анда күп төрле. Менә ул вакытта инде карап баласын, ул балалардан инде геннарыннан килә, бик әйбәтләр дә була, төрлесе булырга мөмкин. Шуңа күрә бик уйлап, бик игътибар итеп, аны әйтәләр, менә аласың да үстерәсең. Ләкин бик зур җаваплылык сорый торган эш дип уйлыйм мин аны. Мин аларга һәр берсенә алган кешеләргә бик рәхмәт. Хәтта 13-шәр, 11-әр бала алып үстергәннәр бар. Авыру балаларны үзләре белеп алып үстереп бар. Аннан соң минем үземнең балалык чорым бик авыр үтте. Мин шуңа күрә кайсыр балаларны бәхетле балалык бүләк итәсем килә дигән әниләр бар. Алар белән очрашкан бар. Менә андыйлар инде шул хәтле михрибанлык, менә кемгәдер яхшылык эшләсе килә. Бик тә ак күңелле кешеләр дип уйлыйм мин аларны. Афәрин аларга. Минем үзебезнең әңгәмәне йомгаклап, сезгә бирергә теләгән бер сорагым бар. Һәр бер хатын кызга җиткерергә теләгән фикерегез нинди? Һәр бер хатын кызга беренче хатын кыз сыйфатларын саклап калыйк. Хатын кыз киемнәрен кийик. Хатын кызның үзеңне үзең карап матурлап йөртү. Бер хатын кызда ямсыз була алмый. Ул үзеннән тора. Кайбер кеше әйтә, минем гәүдәм матур түгел шулай дип. Һәр бер гәүдәгә яраклы кием сайлап була. Кием тектереп була. Һәм һәр вакыт елмаюлы йөзле булып калыйк. Һәм бездән бит инде ярдәм сорап киләләр. Һәм булдыралганча кешегә ярдәмчел булырга тырышыйк. Ondan соң инде менә хатын кыз без булганбыз икән, үзебезнең кызларыбызны шуннап та әни булырлык итеп тәрбиялик. Хатын кыз сыйфатлары биреп тәрбиялик. Минем бик тә әйтәм бит, монда әйтәсе килгән фикерләр бик нык күп. Сөйләсе килгән фикерләр дә бик күп. Авырлы хатын кызлар өчендә, туклану серләренә дә, менә бөтен нәрсәгә. Ondan соң менә өйрәнсәк иде дип әйтәсем килә, менә без һәр вакыт теге ашауга гына киләм мин, ашауга гына. Нәрсә күрдек, шуңа барып ябышабыз бит инде без. Нәрсә күрдек, шуңа тотынабыз. Ләкин без әйтәбез, татар халык ашлары пешермәсәк тә магазинда җитәрлек хәзер. Иң беренче хатын кызга үзебезнең ашларыбызны пешерергә өйрәник. Һәм аның өстенә ашларны пешергәндә менә безнең битен элекке без битендә алта якларыннан барлыкка килгән төрки халкы дибез. Безнең бик күп үсемлекләр, бик табигать белән бәйле булган азык безгә кергән. Хәзер менә без камыр икән камыр, бәрәңге икән бәрәңге. Бит менә без куша белмәйбез шул ингредиентларны. Алар бит безнеке. Менә без хәзер нинди шәй ишәбез дисәк тә татар шәй дибез. Татар шәй ничек була дигәч? Әйтәбез, менә кайсы бер җавап бирә татар шәй ничек дигәнгә. Әйтә инде, мәтрүшкәле дибез кайберебез әйме. Кайберебез әйтә, менә сөтле шәй, кайберебез әйтә җимешле шәй. Җимешне ничек итеп шәйгә салып ишеп була дигәч, юабыза салабыз инде дибез. Бит шынлыкта кырлыган дибез. Кырлыган дип бүген беркемдә безнең татарның шәйен белми. Иван шәй дибез без аны. Кырлыган татарлар үзләрен тотканнар, шәй үләне. Безгә хәтле килеп җиткән әйбер шәй үләне. Кырлыган дип утылгач, аны башка милләт халкы тоткан да Иван шәй дип исем кушкан инде. Менә безнең хәзер дә бара кырлыган шәйен җыю. Һаман да Иван шәй дип җыябыз без аны. Ничек итеп эшкәртү, ничек итеп шәйгә салу. Ничек итеп менә шәйгә салган шәй иң беренче аны кайнар суны агызып, 1 минут кына тотып, кире түгеп, кире шушы шәйгә без ясап, җимешләрне 2 сәгать суда тотып,
Ondan соң инде 8 сәгать генә тотканнан соң гына кайнар суда аның бит инде тәме чыга башлый, ныклап тәме. Без җимешне салабыз, ишеп куябыз, җимешне ашап куябыз. Безнең бит чейгән тәме җүнләп чыкмый, әзрәк чыга ул. Ул вакыт эчендә. Менә без ул тәрбияне, ул тәртипләр безгә кирмәгән. Без аны ничек кенә әйтсәк тә, ничек кенә карасак та, һәр нәрсә. Кием мәдәнияте бар бездә. Үз-үзеңне тоту мәдәнияте дә бар. Ашау мәдәнияте дә бар. Ничек өстәл янында утыру мәдәнияте дә бар. Biz килеп утырабыз өстәлгә. Ничек азыкны кабул итү мәдәнияте. Алар һәр берсе мәдәният, татар мәдәният каян барлыкка килеп чыккан. Ни өчен мин ашаудан башладым, шейдән башладым. Ашау сәнгатеннән менә шу шей бер барлыкка чыккан. Иң беренче сәнгать, иң беренче мәдәният ашаудан килеп кергән. Чөнки кеше иң беренче ашауны кайгырта. Никадәр менә безнең бу чорындагы кешеләребез дә, никадәр алар шул чордан килгән кешеләребез дә шәрә йөргәннәр. Аннан тире белән әзрәк каплый башлаганнар. Ә бит ашау булган. Башта шиит ашаганнар. Ул вакытталар 19-20, аннан соң 31 яшькә хәтле яши башлаганнар. Менә бик кызык әйберләргә без килеп керәбез монда. Һәм инде менә шушы хатын кызларга тага әйтер идем, үз милләтебезнең мәнфәгатьләрен кайгыртырга кирәк. Чөнки әниләрдән тора. Балаларны үз милләтебезнең мәнфәгатьләрен кайгыртып үстерү. Ул ашауны да, киемне дә, үз-үзеңне тотышуны, динник алып керүдә үзең белән балаларыңа, ныкларыңа. Менә бүтән яктан да әхлакый кануннар, әхлакый тәртипләрне дә менә кертү безнең менә хатын кызларның колагына әйтәсе килгән фикерем шул. Һәм инде иң беренче үзеңне карарга тиеш. Әгәр дә син шулай киенегез, булай тотыгыз дип үзең йөрисең икән, әгәр дә синдә үз әхлакый кануннар булмый икән, синең артыңнан берәү дә йөрми. Син алар тыңламый да. Син беренче үзеңнең эчке халәтеңне тәртипкә салып, эчке халәтең тәртиптә икән, тышкы халәт матурайып үзе халыкка килеп чыга ул. Елмаюлы йөз дә килеп чыга, үзеңне тотыш та, төзгәүдә дә килеп чыга, кием дә килеп чыга, барсы да килеп чыга. Менә шу шәйберләрне минем хатын кызлар колагына җиткерәсем килә. Һәм инде парлы булу. Парлы. Бер нәрсә дә ялгыз түгел табигатьтә дә. Җәйнең кышы бар, язның көзе бар. Акның карасы бар, яфракның да яшеле бар, сарысы бар. Һәр бер әйбер парлы бит. Шуңа күрә парлы итеп безне Аллаһ Тәгалә яраткан икән, biz парлы булырга тиеш. Парлы булганда гына, biz ияле булганда гына берәү дә безгә кагыла алмый. Иясез кеше бөтен кешегә тотылана, бөтен кеше кагыла. Ияле булырга язсын бөтенебезгә дә. Һәм сәламәт булырга язсын. Әгәр дә без бөтенсен үтәп яшибез икән, сәламәтлек дә ерак йөрмәс безнең янда булыр дип уйлыйм. Кадрия ханым, Аллаһның рәхмәте булсын җавапларыгыз өчен, шушы матур әңгәмә өчен бик бирелеп, рәхәтләнеп тыңладык. Иншалла тагын киләчәктә дә күрешергә насыйп булсын. Исәнлектә, саулыкта очрашырга язсын кызлар. Үземнең халкым белән дә исән-имин яшәргә язсын, тигез булырга язсын барыбызга да. Сезгә кызлар тагы да рәхмәт, матур яңалыклар көтелә. Аларда исән саулык белән башкарырга язсын барсында. Исән сау булыйк. Амин. Аллаһның рәхмәте булсын. Хөрмәтле караучыларыбыз, рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга хәтле. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.